Сәлем, дуслар. Сәлем. Ул җырчы. Вокал остазым. Абадели төркеме оештыручы. Әдилә Әхметова. Сәлем, Әдилә. Сәлем, Әдилә. Исәнмесез. Син күбрәк җырларгамы, әллә җырларга өйрәтергә яратасыңмы? Минем өчен бу әйберләр бик төрле. Укытучы булуы да, сәхнәдә торуы. Минем өчен бу әйберләр бер төрле мөһим. Һәм мин аларны бер төрле дә яратам. Әмма җырчы булыр өчен махсус укырга кирәкме? Хәзер шундый вакыт, һәркем дә җырчы булырга мөмкин. Ләкин музыкаль белемең сиңа ярдәм итә. Мин үзем Санкт-Петербургта укыдым һәм мин бик бәхетле, бик рәхмәтле профессиональ артистлар белән, профессиональ укытучылар белән эшләгәч. Һәм мин үзем, бу миңа бик зур тормыш мәктәбе булды. Һәм үзем белемең булуын белән бик шатланам. Һәм хәзер дә Казан федераль университетында укыйм. Әдилә, кемнәрне җырларга өйрәтү җиңелрәк? Зурларнымы, әллә кечкенәләрнеме? Миңа аларны өйрәтергә җиңелрәк. Чөнки аларның дисциплина бар, капризлар юк. Ләкин бу кемгә нәрсә ошый? Әдилә, әмма ничә яшьтән җырлый башларга кирәк дип уйлыйсыз? Минемчә, балачактан өйрәнергә җиңелрәк һәм кирәк. Ләкин бөтен шөгыльләнү по любви дип булырга тиеш. Сезгә 5 яшь булса да, 25, 40, 60 яшь булса да, сез җырларга өйрәнергә телисез икән, сезнең кулларда, сезнең бөтен юллар сезнең кулда, һәм иң мөһиме монда курыкмаска һәм үзенең кыялны онытмаска. Сезнең төркемегезнең исеме нәрсәне аңлата? Абадели. Абадели сүзе мин беренче тапкыр грузин җырында ишеттем. Һәм анда Абадели, Абадели дип җырларлар. Миңа бу сүз бик ошады. Ул минем исем белән дә охшаган, русча О Адели дип ишетелә. Һәм шулай безнең төркемгә бу исем кушылды. 2017 елда без Ирем белән Казанда ярты ел гына яшәгәч, мин татарча сөйләшәм фестиваль конкурсында ишеттем. Һәм катнашырга уйладым. Конкурс өчен миңа җырны видеога язырга кирәк иде. Һәм миңа музыкантлар бик кирәк иде. Һәм бу вакытта миңа бер егет булышты. Мин аңа бик рәхмәтле. Бу Мударис Каюмов, ул Яршалдан. Ул мине гитарист Алмаз Сибгатуллин һәм хәзерге барабанщик Михаил Плотников белән таныштырды. Без бу составта заман татар халык җырын үзебез рок аранжировкада, рок версияда видеога яздырдык һәм интернетка куйдык. Һәм интернетта тавыш бирүдә җиңү яуладык. Оештыручылар безгә сәхнәдә 2 җыр кирәк дип әйттеләр. Икенче җыр бездә булмады. Шул вакытта без Милюша Харулина, пианистка һәм композитор белән таныштык. Һәм шулай
безне Мин татарча сөйләшәм фестивале берләштерде. Әдилә, сез күбрәк рок стилендә чыгыш ясыйсыз. Нәрсә өчен нәкъ менә шул стильне сайладыгыз? Миңа бу стиль бик ошый, чөнки анда тере эмоциялар, көчле эмоциялар бар, драйв, энергия, ләкин мин төрле стильне яратам. Ләкин рок күбрәк. Шуннан, сезнең бу кыяфәтегезгә карап бердә рок стилендә башкарасыз дип уйламассыз? Мин уйлыйм, бу стереотип. Рок өчен миңа кара куртка кирәк. Юк, мин бүген кыз-кыз. Ә менә җырларны сайлаганда бергәләшеп сайлыйсызмы? Әллә инде сезнең фикерегез? Безнең төркемдә демократия. Без бер-беребезне тыңлыйбыз. Күпчелек җырны Милеша Харуллина язды. Ләкин репертуарда минем дә иҗат иткән җырлар бар. Җырларыгызны каян тыңлап була? ВКонтактеда безнең төркемебез бар. Абадели инглиз хәрефләре белән языла. Яисә Аделя Ахметова дип атала. Һәм минем Инстаграмда, мин бит блогер, adelia.singer, анда да мин бик күп җырлыйм безнең җырларыбызны. Җырчы булырга теләүчеләргә нинди киңәш бирә аласыз? Бер нәрсәдән курыкмаска һәм яраткан эш белән шөгыльләнергә. Киңәшләрегез өчен, килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Без сезгә киләчәктә уңышлар телибез. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Шаянтыбыз өчен дәвам итә. Безнең белән булыгыз.